Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Поезд артыннан шаварға. Даже если поезд ушел, надо за этим поездом идти, он где-то остановится. Татарстанда жер һәм кадастр мәсьәләсен ничек контрольдә тотарга җыйналар? Айдар Шаңарда. Фәрит Мөхәммәтшин парламент эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Күп балалыларга җир сайлаучылар белән эшләү гаилә хәлләрендә сөйләде. Киңәшләшәсең. Ярый әле миңа яхшы хатын эләккән. Туры килгән. Сайлап алдым. Очрашуда Фәризә Мәҗитова булды. Яңа елда күптәнге хыяллар тормышка аша. Ничектер лотереяга җиңгән шикелле булды бу безгә. Бүген Лаеш районында чираттагы йортны кулланышка тапшырдылар. Иң бәхетлеләрне Руслан Хусейнов тақытлап кайтты. Яңа ел алдыннан президент белән очрашу. Балалар кебек түгел, үзе уровеньда да күрде. Шәп зур кешеләр кебек безне хис итте. Республиканың төп чыршысыннан Айгөл Бәдретдинова. Киткән поездны да куып тотарга була. Иртәмесеңме ул барыбер туктаячак. Рөстәм Миңнеханов бүгін кадастр бәясе белән уйнаучыларга шундый ау башларга тәкъдим итте. Бу хакта ул җир һәм милек мөнәсәбәтләре министрлыгының еллык утырышында белдерде. Тагын бер проблема Казан тирәсендәге җирләрнең кулланылмавы. Моннан бюджет күп акча югалта. Айзат Шаймарданов шул хакта. Хәзер җир мәсьәләсендә төп проблема ул кулланылышта булмаган авыл хуҗалыгы җирләре, аеруча Казан тирәсендә алар менә буш ята. Быел гына да республикада 43 мең гектар майданда кулланылышта булмаган авыл хуҗалыгы җирләрен ачыклаганнар һәм бары тик шуларның 8 меңен генә кулланылышка кертә алганнар. Шундый ук проблема Казанга терәлеп торган районнарда да хөкем сөрә. 2008 елдан Лаеш, Биектау, Питрәч, Югарыстан кебек районнарда торак пунктлар майданнары 31 мең гектарга арткан. Әлеге җирләр 3%-тан 28%-ка кадәр генә кулланылган. Инфраструктура юк, төзелеш теләсә ничек алып барыла, министр катгый рәвештә хәл итәргә тәкъдим итте. Законодательством в отношении земель сельхозназначения установлено. Авыл хуҗалыгы җирләре кулланылмаса, аларны тартып алып була. Менә торак пунктлар буенча катлаулырак 2 ел белән хәл итәргә мөмкин. Җирләрне кире авыл хуҗалыгы категориясенә күчерергә яки җир салымы ставкаларын арттырып һәм штрафларга тартып була. Бу уңайдан Мәскәү тәҗрибәсен кулланмакчылар авыл хуҗалыгы җирләрен башка категорияга аерым акча түләп кенә күчереп булачак. Федераль канун инде әзер. Икенче зур проблема кадастр бәясе белән килешмәүчеләр саны арта. Арттырып бәяне күрсәтү хәтта юл төзелешендә дә бар икән. Мәсәлән, Баулы районында юл салыр өчен алынган авыл хуҗалыгы җире хуҗасы аны 66 миллион сумда бәяләгән. Ә кадастр бәясе 1 миллион да 600 мең сум гына. Просто жулики, которые там нанимают оценщиков, вводят в заблуждение суды, когда в десятки раз там завышают кадастровую оценку. Вы посмотрите, проанализировать надо, сколько раз мы проиграли, где проиграли. Марс старым счет я вам поручаю. Даже если поезд ушел, надо за этим поездом идти, он где-то остановится. Добраться до них, до этих товарищей. Рөстәм Миңнеханов цифрлашу эшендә карарга киңәш бирде. Баксаң 27 районда милекне исәпләү кулдан язылып барыла икән, алга таба бердәм мәгълүмати исәпләү системасы булдырылачак. Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Россия халкының яхшы якка үзгәрешләр сизүенә Владимир Путин шикләнә. Бу хакта президент Мәскәүдә стратегик үсеш һәм илкүләм проектлар буенча совет утырышында белдерде. Ил башлыгы төбәкләрдә илкүләм проектларын тормышка ашыруга нәтиҗәләр ясый. Утырышта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнаша. Кайда нинди нәтиҗәләр бар, халык фикере дә өйрәнелә. Тиешле күрсәткечләргә ирешелмәгән өлкә булып, үлем очракларының киметүне атый Владимир Путин. Зур тырышлык сорый торган тагын бер өлкә Россиядән товарларны читкә чыгару. Төп мәсьәләләрне хәл итү өчен президент федераль хакимияткә төбәкләр белән тыгыз элемтәдә эшләргә чакырды. Мы не должны снижать заявленную планку достижения тех целей, которые для себя поставили. Стоит только вот первый шаг сделать, и все это вниз поедет. Далеко не везде, не всегда люди чувствуют результаты национальных проектов. Даже там, где эти результаты по факту есть. Вот по данным опроса ФСО, в сентябре текущего года только 30,6% респондентов 30,6% респондентов вообще ничего не знали о реализации национальных проектов. Ну как так может быть?
Җәмәгатьчелек өчен зур югалту бүген 96 яшендә армия генералы, Хәрби фәннәр академиясе президенты, Бөек Ватан сугышы ветераны Мәхмүд Гәрәев вафат. Ул 1923 елда Чиләбедә туган, 1942 елда фронтка китә. Сугыштан әйләнеп кайткач та хәрби кыйбладан читләшми. Ике академияне тәмамлап төрле илләрдә хәрби киңәшче вазифаларын үти. Фәнни эшчәнлек белән шөгыльләнә. Отставкага чыккач, Россиянең хәрби фәннәр академиясен җитәкли башлый. 6 сугышны узган кеше Мәхмүд Гәрәев соңгы көннәренә кадәр иҗтимагый һәм фәнни тормышта актив катнашты. Казанда еш була иде. Мәхмүд Гәрәев туганнарының кайгысын уртаклашып, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов улы һәм кызы исеменә телеграмма юллый. Бөтен гомерен ватанына хезмәт итүгә багышлаган легендар фронтовик, югары культура һәм көчле рух, күп кырлы талант иясе. Татарстанлылар хәтерендә ул мәңгегә әнә шундый шәхес булып истә калачак диелгән президент имзалаган телеграммада. Ни өчен кайбер компенсация акчаларын вакытында күчереп өлгерә алмыйлар? Хезмәткә яраксызлык турында электрон белешмәләр бирү ничек бара? Җитештерүдә җәрәхәт алуны киметү өчен нәрсәләр эшлиләр? Социаль иминiyat фондының Татарстан буенча төбәк бүлеге бүген еллык утырышын уздырды. Нина Михалеваның иренә 72 яшь, ул беренче төркемдәге инвалид. Июльдә операция ясаганнар. Шуннан бирле бәүел җыя торган махсус җайланма кулланырга туры килә. Покупаем за деньги, они говорят. Безгә үзегез алыгыз да біз акчасын кайтарачакбыз диләр. Инде күп вакыт узды. Һаман компенсациясын бирмиләр. Күпсен инвалидлар алар ай сайын алырга тиеш реабилитационный средстволарны. Вакытында ул менә средстволар бирелми. Беренчедән, икенчесе начар средстволар брак була. Бу хакта бүген Татарстандагы социаль иминiyat фондының еллык утырышында да сөйләштеләр. Бу ел бу сорау белән фондка 10 меңләп кеше мөрәҗәгать иткән. Аларның 2% тирәсе кире борыла. К сожалению, отказы связаны прежде всего. Кире боруның иң беренче сәбәбе түләү документларының ялган булуы. Быел андый очраклар күбәйде, а компенсацияны озакка сузып түләү. Бер үк вакытта гаризаларның күпләп килүе белән бәйле. Июльдә генә дә 5000 мөрәҗәгать алдык. Тернәкләндерү чаралары белән тәэмин итү өчен быел Татарстанга 1 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Аның бер өлешенә 16 миллион җайланма сатып алганнар. Моннан тыш тагын бер әһәмиятле тармак хезмәт урынында куркынычсызлык. Яңалыкның берсе йөк тиеүче машиналарга зәңгәр яктырткычлар урнаштыру. Бу җитештерүдә һәлакәтләр килеп чыкмасын өчен эшләнә. Икенчедән көзгеләр алар бөтен комплекс буйлап куелган. Анда синең иминлегең өчен бу кеше җавап бирә дип язылган. Бәхетсезлек очракларының күбесе кеше факторларына бәйле. Это вопрос, связанный с организацией. Татарстан күп тармакларда лидер, тик хәл итәсе мәсьәләләр дә бар. Әйтик, инвалидларны эшкә урнаштыру, моңа игътибарны арттырырга кирәк. 2020 елга планнарның берсе ул социаль навигатор дип аталган махсус өстәлмәне эшләтеп җибәрү. Хәзерге вакытта ул Татарстанда пилот режимында эшли. Анда телле социаль түләүләр, документларны ничек тапшырырга икәнне белеп булам. Шулай ук барлык социаль объектлар турында мәгълүмат урнаштырылачак. Рания Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Күп балалар өчен җир кишәрлекләренә ут, су, юллар салуына илкүләм проектларга кертү, сайлаучыларның гүзерләрен хәл итү буенча акчаны бюджетка салу. Президент сайлаулары һәм гаиләдә тату яшәү серләре. Бу мәсьәләләр турында бүген Фәрит Мөхәммәтшин елга нәтиҗә ясап, журналистлар белән традицион очрашуда сөйләде. Халык белән сөйләшү җиңел түгел. Ләкин сөйләшкәннән соң очрашу күзгә күз карап, аңлатып. Сайлаучылар белән эшләү Татарстан парламентының төп юнәлешләренең берсе ди Фәрит Мөхәммәтшин. Быел дәүләт сайтына сайлаулар алдыннан 8 меңгә якын мөрәҗәгатьнең күпчелеген хәл итү буенча финанслар киләсе ел бюджетына кертелгән. Речь идет о миллиардах рублей. Мы смогли добиться, в основном они связаны с увеличением ассигнований дорожное строительство, учитывая, что 60% из них связаны с коммунальным сектором, дорожным строительством. Күп балалар өчен җир кишәрлекләренә ут, су кертү көн кадагындагы мәсьәлә. Аны илкүләм проектлар кысаларында эшләү буенча федераль үзәк белән сөйләшергә җыеналар. Татарстан депутатлары әлеге проектларның үтәлешен үз контролендә тота. Финанслар вакытында килеп җитсен өчен киләсе елга планлаштырылган эшләр буенча документларны быел ук әзерләп кую шарт. Беренче чиратта халык белән килештерергә ди Фәрит Мөхәммәтшин. Надо подготовить проекты, согласовать с населением той или иной территории, в том числе и благоустройство дворов. Киләсе елга Татарстан президенты сайлаулары. Закон буенча Рөстәм Миңнеханов яңа срокка үз кандидатурасын тәкъдим итә ала, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Парламенты наделяли полномочиями, действующего первого лица, президента, главы. Это была одна форма. Сегодня в законе написано, что все народно избираются. Поэтому это не противоречит, по мнению наших специалистов и юристов, тезису о том, что 2 срока подряд не избираются. Избираются. И мы
будем предлагать Рустаму Нургалиевичу, значит, дать согласие на выдвижение. Гаиләдәге җәбер золымны булдырмый калу, корал куллануны 18-дән түгел 21-гә чигерү, үзара салым буенча канун проектларының язмышы. Фәрит Мөхәммәтшин белән очрашудан тулырак материалны шимбә көндезге сәгать 1-дә безнең каналда Канун парламент җәмгыять программасында карый аласыз. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Күпне көткәнне азга түзәсең. Бүген Лаешта иң зур катлы йорт кулланылышка тапшырылды. 62 фатир ачкычын бюджет өлкәсендә эшләүчеләр белән ятимнәр ала. Яңа микрорайонда тагын нинди үзгәрешләр көтелүен Руслан Хөсендинов белеп кайтты. Менә Лаешның 62 иң бәхетле гаиләсе бүгеннән аларның һәммәсенең яңа фатирлары бар. Һәркем өен күрергә ашыга. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Яңа елга моннан да зур подарок юк инде. Галия Давыдова гаиләсе күсе елын 3 бүлмәле фатирда каршы алачак. Хәзер иркен өйгә курыкмыйча кунак дәшергә була диләр. Ничектер лотереяга җиңгән шикеллек булды бу безгә. Әле не осознали әйткәндәй. Шәрәфиевлар өеннән инде якыннары бүгеннән өзелми. Изге теләк иң зур бүләк. Бер-берегезне сөеп, балаларыгызны исән-сау үстерергә ясны Аллаһ Тәгалә. Яңа йортыбызда, яңа квартирабызда Коръән ашыда укытырга җыенабыз, Алла берсә. Социаль ипотека программасы буенча быел республикада 107 йорт төзеп тапшырыла. Бу 5000-нән артык гаиләдә өй туе узган дигән сүз. Бүген яңа ел алдыннан кулланылышка тапшырылган әлеге йорт хәзер инде Лаешта иң биеге санала. Чөнки моңа кадәр шәһәрдә мондый биек зур йортлар бөтенләй булмаган. Хәзер ул ерактан ук балкып тора. Лаешта яңа йортлар алга таба да төзеләчәк. Янәшәдә генә экстрим парк ачу күздә тотыла. Бүген сәгендә 40-тан артык программа бар. Инде киләчәк аның саны 50-гә җитә. Менә бу программалар алар барсагын халыкка иң кирәкле тармакларда эшләтелгән программалар. Районда киләсе елга да яңа объектлар ачылырга тиеш. Лаешта боз сарайын төзү президент тарафыннан инде расланган. Лаештан Руслан Хөсендинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Шүп яндыру заводы Новый Волна фестивале Дәрвишләр бистәсендәге муенча Казанның киләчәккә планнары турында бүген шәһәр мэры журналистларга сөйләде. Гадәт буенча Информation яңа ел алдыннан шундый очрашу оештыра. Әңгәмә вакытында хәбәрчеләр паркларны яңарту, юллардагы киртәләр һәм хезмәтегезне ни өчен яратасыз дип кызыксынды. Шулай да иң күп яңгыраган сораулар Шүп эшкәртү заводы тирәсендә. Я и как мэр, и как ответственный градоначальник. Мин мэр шәһәр җитәкчесе Казанда яшәүче кеше буларак та бу заводны файдалы дип саныйм. Аның барлык технологияларга туры китереп, төзелүен күзәтеп торачакбыз. Экологиягә зыяны юклыгын дәлилләү өчен үз акчама махсус лаборатория урнаштырырга җыенам. Бүген Татарстанның икътисад министрлыгы журналистлар арасындагы бәйгегә нәтиҗә ясады. Анда 52 эш кабул ителгән, 15 номинация буенча 15 җиңүче. Бүләкләнүчеләр исемлегендә безнең хәбәрчеләрбез Гөлнә Сайфетдинова, Фәрүзә Мәҗитова, Алия Хәйретдинова да бар. Икътисад министры хезмәттәшлек өчен рәхмәт белдерде. Татарстанда үз мәшгульләргә салым системасы кертү буенча пилот проектының уңышлы башлануын да сызыклады. Мазитова Файруза Рафисовна, телерадиоканал «Новый век». Тәртип урнаштыра башларга вакыт хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру буенча илкүләм проектның беренче ел нәтиҗәләре. Нинди оешмалар шаккатырырлык үсеш күрсәтә? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Илхам Шакиров исеме бирелү быел аның дәрәҗәсен тагын да күтәрде. Республикада татар моңы 9-нчы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсының сайлап алу туры бара. Жюри вокалчы һәм инструменталь солистларны иле гоша уздыра. Бүген Нәҗип Җиһанов исемендәге консерватория укучыларын тыңладылар. Кытай егете Чен рус телен камил белүче диярсең, чиста итеп җыр суза. Консерваторияның 2нче курсы шәкерте бер дә шикләнмәй. Татар моңы конкурсында катнашырга булган. Алар биредә берничә студент белем ала. Яхин әсәрләрен аеруча яратып башкарам һәм өйрәнәм. Дәрәҗәле уку йортында белем алуым белән горурланам. Быел халыкара конкурс Илхам Шакиров исемендә дәрәҗәсен дә алды. Кайттык 30 елга артка, чөнки Илхам абый шушы конкурсны үзе башлаган кеше. Моң белән Илхам Шакировны аерып булмый. Шуның өчен Илхам Шакировның дәрәҗәсенә бу башкаручылар тартылсыннар. Жюринең дә, аны тыңлаучының да, тамашачының да ихтыяҗы бер. Моңлы, милли, тавышлы. Син иртәгә кадәр, таңга кадәр бормалап торган мөмкинсең, әмәле синең ишеңдә хисең, син йөрәгең белән янмыйсың икән, синең бер күзәнәң эшләми икән, ул моң туа алмый. 23-нче шулай ук сәнгать институтында дистәләгән вокалчы, солист һәм инструменталчылар тыңланган иде. Инде бераздан жюри вәкилләре үзләренең тыңлауларын төбәкләрдә дәвам итәчәк, андалары үзләре чыга. Ә инде иң лаеклы тавышларны без гала-концертта апрель аенда ишетәчәкбез. Разия Гыймаев, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.
Объективта сугыш фронт фотографының эшләрендә бу афәтнең бар мәшһәре чагыла. Казанның Идел буе академиясендә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган күргәзмә ачылды. Аны Россия мәдәният фонды тәкъдим итә. Совет чорының иң танылган фотографы Анатолий Архипов эшләрен Гөлнар Сайфетдинова күрде. Йөздән артык эш алар беренче булып Казанда күрсәтелә. Анатолий Архипов тәүге фотосын 1942 елда төшерә һәм сугышның ахырына кадәр фотоаппараты белән бергә атлый. Менә бер кадрда үзе дә 37 яшендә вафат булган шушы бай мирасын калдыра. Мы нашли архив. Без бу архивны Мәскәүдә гаиләсендә таптык. 70 ел алар өйдә сакланган. Шәхси архивларында 500 сурәт, аларны цифрлы форматка күчерәләр. 200-ын күргәзмә өчен безгә тапшырдылар. Гади солдатлар, җитәкчеләр, снайпер кызлар, әсирләр, объективта барсы да бар. Җимерелгән шәһәр авылларда. Уларда тормыш дәвам иткән. Үзешчән концертларда кадрга эләгә. Олы буын өчен кадерле фотолар, яшьләр өчен гыйбрәт. Эй, матур шаклар бар яшәү. Авырда мин ул вакытны бер нәрсә кайгада саталмыйм. Төнесе дөрес чагылган. Зурлар китеп нигән военкоматка, ә без җыелып исполкомга бардык. Үзебезне нәрсә эшләргә. Вот, безне җибәрделәр колхозга эшләргә. Син күрәсең, ничек сугыш кешеләренең гомерен бузган, ничек аларның яшәгән йортларын җимергән, һәм аларның гади тормышларын авыр тормышка әйләндергән. Сугыш турында Аллага шөкер без фотографиялардан, видеолардан гына беләбез. Башкалада бу фотокартиналарны 30 декабрьгә кадәр күрергә мөмкин. Соңыннан күчмә күргәзмә Россия һәм чит ил шәһәрләре буйлап хәрәкәткә кузгалачак. Маршрут 2нче Бөтендөнья сугышы эзләреннән сузылган. Гөлнар Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Татарстан президенты 11 яшьлек баланың хыялын тормышка ашырды. Исегезгә төшерәбез, кичә Дәүләт Советында Рөстәм Миңнеханов Әмирхан Садыйковның чыршыга эленгән хатын укыган иде. Бала анда вертолетта очасы килү турында язган. Бүген Әмирханның хыялы чынга ашты. Ул очкычка утырганчы техниканы күздән кичерде, аны әйләнеп чыга, тотып та карый. Аннан соң президент белән бергә һавага күтәрелделәр. Вертолет салонындагы фотоны Рөстәм Миңнеханов социаль шелтәргә дә куйган. Тылсымлы шәһәрне эзләп бүген бөтен республикадан җыелган иң сәләтле балалар шулай дип аталган уникаль әкияти мюзикл карады. Андагы вакыйгалар боз өстендә бара. 8000 балага шундый зур бүләкне Татарстан президенты үзе тәкъдим итте. Республиканың төп чыршы бәйрәменә ничек әзерләнәләр? Әле 14 яшь кенә булуына карамастан Инсаф Ганибаев инде телeyıldыз, созвездие йылдызлык һәм Идел халыкара фестивальләре лауреаты, президент белән очрашу алдыннан дулкынлана. Мин бит җырлыйм, күп мероприятиеләрдә ул үзе була. Аның белән сөйләшеп утыру ул беренче тапкыр була. Әмир Әхмәт Шинкитилен чистарта, президент белән очрашу алдыннан барысы да ялт иткән булырга тиеш. Ул Суворовчы, Сириядә һәлак булган Россия героеның улы. Казан Суворов хәрби училищесын тәмамлагансын, мин Михайлов академия укырга керергә телим. Һәм менә ул көтелгән мизгелләр. Очрашуда балалар президентның хыялы гаиләсе белән булу, бассейнда yüзү, ә иң яраткан конфетләре шоколадлы икәнен белә. Ул безне балалар кебек түгел, ә үзе уровеньда да күрде. Чын зур кешеләр кебек безне хис итте. Он там написал на листочках трехзначные числа, я их складывал за 5 секунд почитал. 5 секунд. Тылсымлы шәһәрне эзләп әкияти мюзикл президенттан зур бүләк. Якынлашып килүче яңа ел белән ул балаларны үзе дә котлады. Бүген сезнең алдынгы һәм иҗади фикерле булуыгыз, илебезнең сиясәт тормышында актив катнашуыгыз, милли гөрәф-гадәтләрне саклауга зур өлеш кертүегез рәхмәт сүзләренә лаек. С наступающим Новым годом, яңа ел белән поздравляю искренне всех. 8000-дән артык бала аларны да чираклы рәвештә түгел, монда эләгү өчен махсус анкета тутыралар. Һәрберсе үз тармагында сәләтле. Егетләр, кызлар, сез монда ничек эләктегез? Синең исемең ничек? Меня зовут Сидорова Верина. Чем ты занимаешься? Я волонтер, а именно мы собираем корм для бездомных животных. Отлично, а тебя как зовут? Меня зовут Белов Александр. Я занимаюсь спортивной гимнастикой и имею разряд кандидат в мастера спорта. Искиткеч, спорт мастеры булырга язсын. Күркәм традиция буенча һәр балага баллы бүләк. Ул республика символы карлы барс эчендә.
Очень понравились. Прям эта елка была одна из лучших. Айгөл Бәдретдинов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торыш турында яңалыклар көтә. Ә мин сез белән сау булашам, исән мин булыгыз. ОАО «Сетевая компания» предлагает присоединение к электрическим сетям через интернет. Зайдите на сайт gridcom-rt.ru и оставьте заявку в личном кабинете. gridcom-rt.ru. Удобно, быстро, надежно. Вздувшиеся вены – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Только 26 декабря в Зеленодольске ведет прием казанский хирург-флеболог клиники «Варикоза нет». Телефон для записи 8 927 030 03 77. Только до 31 декабря 2019 года лечение катаракты 19 900 рублей. Офтальмологическая клиника «Кузлер». Телефон в Чистополе 4 75 80. Телефон в Вятских Полянах 6 42 42. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. В Казанском цирке с 20 декабря цирковая программа «Новый год» и «Цирк зверей». Димаш Кудайберген. Грандиозный сольный концерт в Казани. Татнефть-Арена. 20 февраля. Начните эту зиму с «Лада». 3 дилерских центра «Лада Канавто» усиливают новогодние предложения и делают финальную распродажу года автомобилей «Лада». Звоните и узнавайте максимальную выгоду. Телефон 230 30 30. Яңа елда иске җырлар, катнашалар. Рөстәм Асаев, Чулпан Юсупова, Марсель Вагизов, Илюся Хужина, Ильшат Валиев, Айгөл Гардисламова, Артур Исламов, Эльза Исламова, Филюс Кахиров, 4 гыйнвар филармония. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе алырга телисезме? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsызакмастер.rf сайтында. Яндекс Погода мәгълүматы буенча көнчыгышта алмашынучан болытлы һава. Республикабызда антициклон тәэсирендә һава шартлары уңай саклана. Температура шактый төшә, кайбер районнарда төнлә урыны белән 25 градуска кадәр җитә. Төньяк көнчыгышта көндез 10 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделеевскида аз болытлы һава саклана, 12 градуска кадәр салкын. Декабрь аеның бу көннәрендә һава шартлары үзгәрми диярлек. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта явым-төшемнәр көтелми, җил көньяк көнчыгыштан талгын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн кояшлы булачак, 8 градуска кадәр суык. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава, температура 10 градус. Халык сынамышларына ышансак, әгәр дә иртән агачларга бәс төшсә, икенче көнне аяз һава көтелер. Азбука океаны кибетеннән диңгез ризыклары Казандагы сәүдә үзәкләре иртәнге 8-дән кичке 8-га кадәр эшли. Павлюхин урамы 57, Ямашев проспекты 71А, йортында урнашкан бәхетле кибетләренә Мәскәү урамы 48-нче йортка рәхим итегез. Рыба от сельди до семги и сибаса. Икра красная и черная. Морепродукты от креветок до мидий и осьминогов. Все по очень выгодным ценам. Где? В Азбуке океана. На Московской 48, а также в торговых центрах Бахетле, на Павлюхина 57 и Ямашева 71А. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. 9 градуска кадәр суык, көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы трекемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.